Birisinden alıp 10 dekabr günlerinde her yılını fizik mümkünlükleri şekli kişiler için şoralar dekadası uza. Bu atnada gözleri noşar kuruşiler üstel tenisi boyunca showdown yarışlarında köz sınaştı. Beygege Kukmara rayonundan da bu sport türün öz itüşe oyuncular kildi. Тимиршык авылынан килгән Ринас Фазыловның күзләре 2002 елда аварияга очраган зыян күрә. Өстәвенә табиблар күз күремендә астигматизм, ягъни күзенең мөгез катлавында һәм хрусталигында тойпылыш таба. Бүген егеткә 28 яшь, кул кушырып өйдә утырмый, эшли дә, спорт белән дә шөгыльләнүне хуп күрә. Күрмәүчеләр арасында уздырылучы мондый ярышларның берсен дә калдырмый. Мен bu tenis bilen 1-3 yıl şug'ullanaman endi. Menga bek o'xshaydi, mundagi kollektiv, mundagi kishilar bilan общение. Bu yarış bilen men bek qanoat. Barig'izga da o'ngishlar tilayman. Нәрсәсе шу сиңа тагын менә шу теннис уйнауның сиңа авыр түгелме теннис уйнау? Yo'q, tenis o'ynawi og'ir түгел. Menda qarab turgan bo'lsa, narsalar aytib so'g'ib o'ynaymiz, no'kuzaklar kiyib, tovushqa o'ynaymiz, shunday bir men bek qanoat yilni Qozonga bordik yarışga. Bu yilda Qozonga borgan. Allah bersa. Настрой ничек соң? Настрой yaşaşa indi Allah'a şükür. Жеңіп кайтырга. Жеңіп кайтырга Allah bersa. Жеңмәсәктән дружба победит. Күрмәүчеләр арасында өстәл теннисы ярышлары районыбызда инде 10 елга якын үткәрелә. Бу төр категориягә керүче инвалидлар да аларда бик теләп һәм кызыксынып катнаша. Нәтиҗәләр дә күрсәтәләр. Бу беренчедән безнең традициягә кергән ярыш. Елда шушы инвалидлар декадасында үтә торган. Икенчедән январь аенда Казанда үтәчәк республика чемпионаты шоу-даун буенча менә бу күзләрне ябып, тавышка гына реакция биреп уйный торган уен шоу-даун дип атала. Менә анда Казанда бөтенсе дә шулай уйный, күзләрне бернинди әйбер күрми торган итеп, шул уенга әзерлек йөзеннән дә була. Безнең менә аның буенча специалистыбыз Михаил Михайлович Карамышев, өстәл теннисы буенча тренер. Ел сайын шушы яшьлек культура спорт үзәгендә бердән-бер өстәл ул. Без аны бик яратып уйныйбыз бу уенны. Алар сүз уңай әйтеп китәргә кирәк, булар иң активлар. Башка төрләрдән дә нык катнашалар. Менә бар голбол дигән уен. Юк, голбол. Голбол дигән, аннары арам спорт төрләрендә катнашалар. Шаңгыда, җиңел атлетикада, арам рестлингта дидем инде. Менә ул төрләрдән катнашып алар бик актив йөри торган ярышларга, республика ярышларына йөри торган егетләр алар. Карап торышка традицион өстәл теннисы уены белән охшаш булса да, кагыйдәләр монда башка. Шуларның берсе барлык катнашучылар да тигез шартларда булсын өчен бәйләнгән күзләр белән яки махсус күзлек киеп уйнау һәм тавышка ориентлашу. Менә бу туп эчендәге шалтыравык өстәл ян ягына бәрелгәндә аваз чыгара. Уенчылар аның тавышына таяна. Өстәле дә үзгә. Бәйге ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында үткәрелде. Район буенча күзләрен начар күрүче инвалидлар саны 130-га якын кеше исәпләнә. Саба районы инвалидлар оешмасында барлыгы район буенча 3941 инвалид исәпләнә. Монда инде бу төркемгә керә бөтен төркемнәр дә инде беренче группа, икенче, өченче и балалар инде. Балалар саны 212 кеше инде. Тагын чаралар булачак. Шашки ярышы буенча 6 декабрь көнне Сәләтле балалар мәктәбендә анда җыелачак безнең иң яхшы спортчылар төрле авыл җирлекләреннән. Аннан соң булачак инде 8 декабрь көнне кичке сәгать 6-да Яңа ел чыршысы булачак. Саба авыл клубында инде анда чакырыла инде безнең инвалид балалар. Аларга булачак инде бик матур гына Яңа ел уеннары. Кукмара районы уенчылары да соңгы елларда активлашкан. Бәйгенең кунаклары сыйфатында алар да чыгыш ясый. Кукмара районы Ядегәр авылында яшәүче Райнур әфәнденең уң күзе бөтенләй күрмәй. Сол күзенең күреме дә 30% кына. Тормышка булган мәхәббәте аңа җир җимертеп яшәргә көч бирә. Фермерлык белән шөгыльләнә. Гаиләсе аның таянычы. Şebiler üstürəm sezonunda. Şebi birer men ştok şebi, urdek bir men, kurka bir men.
Аннары комбикорм ясыйм. Саба районы основной минем алыш инде. Гранулятор ясыйм, шул гранулированный комбикормны ясый торган станоклар. Имтазлы тракторларына алгымыслар ясыйм. Минем токарный, фрезерный bütün станоклар бар. Кыш көне шунда шөгыльләнәм. Штыклар төрле нинди заказ бар, шуны ясыйм инде. Балык үстерәм бакчада, күлдә. Юк, Аллага шөкер. Менә спорт белән ничек шөгыльләнергә уйладыгыз? Инде спорт белән бала чактан инде көтө үскән малай спорт белән шөгыльләнергә тиештер инде ул. 15 еллап инде бу үзебезнең Кукмар районында Аргамак командасында. Мәскәүгә дә барган бар, Казаннарга. Татарстанның бер районы калмады буга инде безнең йөреп чыккан районнар, төрле ярышларга йөрибез. Күптөрдән инде суда йөзүдән беренче урын, тагы нинди дә бар, шахмат, йөгерүдән, чаңгыдан приз урыннар. Районда үткәрелүче һәрбер чара волонтерлар катнашыннан башка узмай. Бу көнне дә алар ярышта катнашучыларга төрлечә ярдәм итеп тордылар. 5 декабрь көнне исә Халыкара волонтерлар көне дә билгеләп үтелде. Без ялгыз әбиләргә, бабайларга булышабыз. Кыш көне без аларның карларын кирибез, җәй көне бакчада булышабыз һәм өйләрен җыештырабыз. Без шулай ук төрле чараларда катнашабыз. Шунда төрле кешеләргә булышабыз. Бүгенге көндә Саба районы мәрхәмәтле кешеләрне волонтерлык эшенә иң күп җәлеп итүче районнар исемлегендә. Төбәгебездә яшәүче халыкның 3,24% ирекле эшчәнлек белән шөгыльләнә. Безнең волонтер ирекле ярдәм итү үзәге шушы яшьләр үзәге базасында 2015 елда оешкан. Шушы оешып киткән елларда инде нибары 20 генә волонтер белән алар эш башлап җибәрсәләр индеме, нигездә алар инде Шәмәрдән укучылары булалар. Хәзер инде әкренләп волонтерлар саны 200-гә күтәрелә, 400-гә күтәрелә. Менә бүгенге көндә безнең районда барлыгы 987 волонтер исәпләнә. Волонтерлар белән без районда үткәрелә торган бөтен мероприятиеләрдә катнашабыз. Булмасын ул спорт чаралары, шулай ук мәдәни өлкәсендә инде шундый бер плюс ягы бар инде. Волонтер булып эшләгән кешеләргә сәгатьләр куела. Бу сәгатьләр волонтерларга нинди дә булса уку йортына укырга кергәндә, тулай торакларга урнашканда алардан шулай ук сорала. Шушы эшләгән сәгатьләре аларга балл бирә. Нинди уку йортына кергәнгә карап 1 балл бирә, 2 яки 3 балл бирә инде. Аннан да күбрәк балл бирергә мөмкин. Инде өстәл теннисы буенча шоу-даун ярышларында җиңүчеләргә грамота белән акчалата бүләк тапшырылды. Шулай ук һәр катнашучы кызыксындыру бүләгенә дә ия булды.